261 аят, астайзу билlah. Шушы аятны укыр алдыннан башта bir тарихны сөйлейм. Көннәрдән bir көнне Мәдинәдә сахабалар вакытында ачлык килә. Ачлык, ягъни ашарга юк. Һәм бу көннәрдә Гусман радиллаһу анһуның караваны кайта. Караван инде теге ул вакытта элек бүгенге көндә фуралар белән алып кайталар, элек вакытта караван белән алып кайталар иде. Шушы караван кайта да һәм караванны каршы алалар төрле сәүдәгәрләр. Караванны алам да каршы, хәзер сатып аларбыз да, аннан соң тегендә кыйбатрак сатырбыз дип, шундый максат белән киләләр дә, һәм сорыйлар Гусман радиллаһу анһу, ничәгә сатасың? Әйдә, без сиңа шушы караванның бәясен икеләтә бирәбез ди. Юк ди, кирәк түгел, миңа күбрәк бирәләр ди. Булай утыралар да, әйдә алса, эшне бирәбез ди. Менә синең караван күпме тора? Шуның бәясен 3 мәртәбә арттырып бирәбез. Юк ди, күбрәк бирәләр. Байта утырдылар, 4 бирәбез. Юк ди, миңа күбрәк бирәләр. Шулай әйтәләр, 10 бирәбез ди. Менә күпме тора? Шуны 10-га тапкырлап, сиңа шул акча бирәбез бу караван өчен. Гусман радиллаһу анһу әйтә, юк ди, миңа күбрәк бирәләр. Ничек инде ди, сиңа кем күбрәк бирә? Без бит монда иң бай сәүдәгәрләр монда җыелдык. Бездән дә күбрәк сиңа кем бирә ала? Һәм Гусман радиллаһу анһу менә шушы аятны укый аларга. Менә бу безгә укый торган аятны укый аларга. Аят. Астайзу билlah. Мәсәлул лазина юнфикуна амвалахум фи сабилиллахи камасали хаббатин анбатат саб'a санабила фи кулли сумбула миатин хабба. Кем Аллах юлында үзенең малларын сарыф итә, Аллах юлында, аның мисалы ди bir будай бөртеге шикелле. Ул будай бөртегеннән 7 башак чыга, һәр бер башакта 100-шәр бөртек бар ди. Менә ди шушы аятта әйтелгәнчә ди, Аллах юлында мин шушы караванны әгәр дә сарыф итсәм ди, миңа 700 мәртәбә күбрәк киләчәк. Һәм бу бөтен караванны садака иттереп биреп бетерә, ач торган халыкка бушка бирә. Ач тора торган халыкка инде ярдәм йөзеннән шушы бөтен караванны таратып бетерә. 100 мәртәбә арттырды шушы бәяне. Тегеләр дә шаккатып калдылар. Оннан да күбрәк кем бирә? Аллах бирә. Аллах 700 биргән мөмкин. Менә бу нидән? Инде Рамазан аенда тагын да күбрәк. Аллазина юнфикуна амвалахум фи сабилиллахи сумма ла яттабиу ма анфaqu маннан ва ла аза. Кемнәр кайсылар үзенең малларын Аллах юлында тоталар, Аллах юлында сарыф итәләр, һәм аның артыннан, ягъни шушы садака биргәннән соң мәннә белән аза итмәсәләр, мәннә белән аза, мәннә ул теге искә төшерү. Мин бит сиңа ярдәм иткән идем. Хәтерлисеңме? Бу мәннә булаймы? Аза инде ул кешене кимсетеп бирү. Мә инде, тот инде. Тойдырдың инде, мә. Подависыма. Аза. Димәк, мәннә белән аза итмичә әгәр дә садака бирсә ди, аза лахум аҗрухум ва инда раббихим. Аларның саваплары, аларның җәзалары, аларның каршылыклары Раббылары янында, ягъни Аллах Тәала янында була. Ягъни әгәр дә мәсәлән минем янында булса, мин бәлки рәхмәтләр әйтермен, бәлки нәрсәдер бирермен, ләкин Аллах Тәала әгәр дә Коръән-и Кәримдә әйтте икән, аларның саваплары, әҗерләре, аларның каршылыклары миндә булыр дигәч, димәк ул монда әйтеп тә тормадымы ничә? 700-ме, 1000-ме, миллионмы миндә булыр диде. Аларның әҗерләре миндә булыр. Вала хауфун алейхим. Аларның өстендә бер нидә курку булмаячак. Ягъни курку ничек, нинди мәгънәдә? Бу дөньяда да курку булмый. Аллаһ Тәала аларны куркудан саклый. Андый садака бирә торган кешеләрнең күңелләре киң була һәм бер нәрсәдән дә куркмый башлыйлар Аллаһтан башка. Һәм иң мөһиме инде кыямәт көнендә. Садакаларын биреп торган кешеләр кыямәт көнендә бөтен кеше курыккан вакытта ул садака биргән кешеләр әйтерләр курыкмыйлар алар. Вала хауфун алейхим вала хум яхзанун. Хамалар һич бер нидә үкенү булмасалар да. Ягъни ничек үкенү?
Менә акча бирдем дә, анасын үземдә калмады, әйме? Үкенү, андый үкенү булмый. Чын күңелдән, әгәр дә Аллаһ юлында кешеләргә ярдәм итү йөзеннән садака бирә торган кеше була икән, ул бер кашанда курыкмый да, һәм бер кашанда үкенми дә шуңа. Бер кашанда, ягъни бу дөньяда да үкенми, ахирәттә әлбәттә үкенми. Ахирәттә әлбәттә үкенми. Һәм тагын бик матур аятны шу соңгы аят белән тәмамлыйбыз. Каулу магруфин ва магфиратун хайрун мин садакатин ятбауха аза. Сезнең яхшы сүзегез, менә бу бик мөһим сүз. Менә бу бик мөһим аят. Абалар, апалар. Сезнең яхшы сүзегез каулу магруфин һәм магфират һәм гафу итү белү яхшырактыр сезнең кешегә әза белән бирелгән садакага караганда. Ягъни аза белән кайбер чакта бирәбез, мәйндәме? Менә шушы мәйндә караганда яхшы сүз әйтү, Аллаһ та әйтә, хәерлерәк. Ягъни андыны бирмәсәң, бер сипап кына куйсаң кешене, анысы яхшырак була, аны интектереп, кимсетеп садаканы бирүгә караганда яхшы сүз әйтү күпкә хәерлерәк диде Аллаһ субхана ва тааля шушы аятта. Валлаху ваниюн халим, һәм Аллаһ Тәала байдыр һәм җумшактыр. Хәленә керә торган җумшактыр. Аллаһ Тәала байдыр һәм хәленә керә торган җумшактыр. Бик мөһим сүз. Аллаһ Тәала үзен шушы аятларда ничек сурәтләде? Мин ди бай һәм хәленә керәм. Ягъни кайбер чакта кеше авыр сүздә әйтергә мөмкин безгә, юк, башка бирмим, башка ярдәм итмим дип әйтер урынына Аллаһ Тәала халим, гафу итеп, җумшаклык белән ярар инде. Үзебезнең байлыкларыбыздан бирергә кирәк. Абылар, апалар, соңгы шушы аятның, менә бу аятларның тамамлап кына куябыз. Әлбәттә, без моны укыган вакытта сез башыгызда әйләндердегез, нинди байлыкларым бар, ничә минем акча бар кассада, ничә доллар бар. Монда акча турында гына түгел. Ягъни монда бүтән изгелекләр. Кайбер чакта кеше яхшы киңәш белән дә күбрәк садака эшләргә мөмкин, акча бирүгә караганда. Кайбер чакта көч ярдәме белән, әйме? Физик көч белән ярдәм итеп. Кайбер чакта гомумән кешегә киңәш кенә биреп, һәм башка. Һәрбер кеше үзенең, һәрберебезнең үзебезнең ресурслары бар. Кемдер бай, кемдер акыллы, кемдер яхшы сөйләшә, кемдер нәрсәдер белә. Шулар белән бер-беребез белән бүлешеп торсак, иншалла, менә шушы була иң яхшы садака. Бары тик менә бу Аллаһ Тәала әйткәнчә, тоткан биргән вакытта җумшаклык белән бирергә кирәк. Халимлек белән бирергә кирәк. Җумшаклык белән бирсәк, иншалла, Аллаһ Субхана ва Тәала барыбыздан да разый булыр. هذا والله التوفيق الحمد لله بالصواب ربنا زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر